Хәзер игътибарыгызга Танс кичәсе дигән хикәя тәкъдим итәбез. Аны сез шулай ук Прозат Исәнбәт башкаруында ишетерсез. Күземә татарча язылган зур бер игълан афиша күренгәч, мин аны алдына туктап укырга тотындым. 1912 елда 27 октябрьдә якшәмбе көн Шарык клубы залында Танс кичәсе булачактыр. Бөтен кичә буенча залда конфетти сугышы, серпантин шылгашы һәм почта уены булып торачактыр. Билет багасы 1 сум. Бу гаҗәп игъланны 3-4 мәртәбә укып чыккач, мин муталагага чумдым. Гаҗәп игълан. Танс кичәсе. Танс? Бу сүз татарча түгел инде, анысы мәгълүм. Русчада мондай танс дигән сүз юк шикелле. Танс. Анаса яниса инсан. Анисен мәнусен яниса тәнисе. Бу сүз гарәпчә була. Зарабы язрый бу бабыннан. Тәнисе ияләнер ул бер хатын киләчәк заманда. Яки ияләнерсең син бер ир киләчәк заманда. Наданнар. Яңлыш язганнар. Хәмзәне төшереп калдырганнар. Мин игъланда яңлыш язылган Тансны тәнисе дип дөресләп төзәтеп куйдым да, муталагамда дәвам иттем. Тәнисе кичәсе. Гаҗәеп бер кичә булырга кирәк. Ияләнер ул бер хатын яисә ияләнерсең син бер ир кичәсе. Кирәк бер хатын ияләнсен, кирәк бер ир ияләнсен, кайсы гына булса да бу бик күңелле кичә була. Тәнисе кичәсе турысында шушы карарга килгәч, мин игъланның соңгы юлларын тагы да тырышыбрак муталага иттем. Конфетти сугышы. Конфетти? Конфетти. Ике та бер и белән конфетти. Конфита, конфиты, конфитен. Зак муталага итә торгач кына мин бер карарга килдем. Мондый ике та ва бер иле сүзләр итальян сүзләре булалар. Италиядә зуррак дәрәҗәле кешеләрнең фамилиялары тигә тәмам була. Бу әфәнде яки Италиядә министр фәлән булып торган кеше булыр, Мингетти, Жулетти шикелле, яисә берәр мөхәррир булырга кирәк. Рассетти, Жакуметти, Бутти шикелле. Һәр ничек кирәк бу җегет Италиянең министры булсын, кирәк мөхәррире булсын, аның сугышын карау бик күңелле булырга тиеш. Билгеле инде, мондый җирдәге сугышчын сугыш булмый, юрамалы гына сугыш була. Шуңа күрә карап торыр өчен куркыныч та булмый. Менә конфетти әфәнде зур читле кара эшләпәсен киеп, киң кара ридасын иңенә салып килеп чыгар да, ридасын иңеннән ыргытып шпагын әле алай, әле болай бутап, алдындагы мөхалифенә һөҗүм кылып торып җибәрер, я Алла, чыдап кына тор. Моны да муталага итеп бетергәч, мин серпантин шылгашы дигән сүзнең муталагасына керештем. Серпантин шылгашы. Серпантин. Әгәр П урынына Б язылган булса, моны сәйребәнтәйн дип муталага итәргә булыр иде. Ике бантны тамаша итү шылгашы димәк була. Ләкин бу һаман аңлашылып җитми. Хәер инде ике бант шылгашын сәйр итү мәгънәсендә муталага итсәк, тоталар да ике бантны шылгаш уйны ясыйлар, әдәмиләр һәммәсе шуны сәйр итеп торалар. Билет баһасы 1 сум дигән. Бусы инде билгеле паспортлары булмаган кешеләр өчен була. Билеты кесәсендә булган кешеләр буш кына керәләр. Минем билетым булса да, ноябрь башында вакыты тулачак. Аны волос конторына җибәреп алмаштырып йөргәнче, шушында гына 1 сум түлим дә җаным тыныч. Бу мулахазалардан соң мин гаҗәеп кичәгә барырга ашыктым. Үзе ияләнер бер хатын яисә ияләнерсең син бер ир кичәсе булсын, үзендә Италияның министры сугышып күрсәтсен, ике бант шылгаш уеннары булсын,
Хат җибәрәсең килсә, почтасы, телеграфы шунда булсын. Булар өстенә тагын 1 сумга яңа пашпорт бирсеннәр. Мондый җирләргә вакытында бармасаң, ахырдан урын беткәнлектән кер алмый калырга да бик мөмкин бит. Мин киттем. Клубка барып, 1 сумга яңа билет алгач та, мин иске пашпортымны йыртып ташладым да, әдәп белән генә кычкырып сәлам биреп кенә залга кердем һәм дивар янындагы утыргычларның берсе өстенә менеп, тезләнеп утырып, залдагы халыкларны тамаша итә башладым. Мин аларны тамаша итәм. Никтер аларның һәммәсе дә бик текәләп карап, мине тамаша итәләр иде. Зал уртасында йөренә торган халыкка карап, "Ягез, бер дуга җәмәгать" дип, кулым белән ишарә кылсам да башлап дуга өчен кул күтәрүче булмагач, үзем башладым. Рабби анзилни, мунзилан мубаракан, ва анта хайрул мунзилин. Мин дуга кылып бетергәндә, миңа күрше урындыкка 1 студент килеп утырган иде. Мин улама мәҗлесләрендә күп йөргән кеше булганлыгымнан, мәҗлес әдәпләрен яхшы беләм. Студентка 1 секунд туп-туры карап тордым да, "Саумы, исәнме, бик сау сәламәтме, бик исән торасыңмы" дип сораштырып торганнан соң, шуның койрыгына ялгап, 1 минут пис дигән тавышта чыгарып тордым, башымны селектем. Ләкин студент мәҗлес әдәбе белми торган бер ахмак булырга кирәк. Миңа туп-туры карап катты да калды. Минем үземнән исән саулыгымны да сорашмады, пис итеп тә тормады, башын да селекмәде. Мәҗлес әдәпләрен белмәгән кеше белән ни эшләмәк кирәк соң? Алайда мин аннан әдәп белән генә, "Әфәндем, игъландагы тәнисе лавзы ияләнер ул бер хатынмы, яки игъланны укып мөхатап булган һәрбер ир ияләнергә тиешме?" дип сорадым. Студент гаҗәпләнгән кыяфәт белән миңа карады да, бер җавап та бирмәде. Бичара, гарәпчә белми торган бер надан булырга кирәк. Бу надан студенттан эш чыкмаганын күргәч, мин икенче ягымдагы урындыкка таба әйләндем. Әйләнсәм, ни күзем белән күрим. Анда ялан башлы, йөзе генә түгел, хәтта муйны да ачык бер кыз утырып тора. Бу кызыдан билгеле инде мин исән саулык сорашып тормадым. Мәҗлес әдәпләре аны, ягъни бер мәхрәмнән саулык сорашуны билгеле инде сыйдыра алмый. Тукта, мин әйттем, бу кызыйны бер оятлы итин дип уйладым. "Туташ, сез кәнизәк буласызмы, әллә хөррәме?" дип сорадым. Беләм инде, бу вакытта кәнизәкләр юк, ләкин юрамалы оятлы итәр өчен сорыйм аны. Туташкаем дәшми. Әгәр хөррә булсагыз, туташ дим, сезнең муеннарыгыз, чәчләрегез, бигрәк тә колакларыгыз һәммәсе гаврәт була. Бу хәдәрләр арасына ничек уялмыйчы сез бу җирләрегезне өретмичә киләсез дим. Кызый миңа ачуланып бер карады да, урыныннан торып ук китте. Һәм яхшы итте, чөнки минем белән моназара кылырга тотынса, һич шөбһә юк, мин аны тәмам туктатам бит. Мин аңа әллә ничә китаптан гыйбарәт китерәм. Залда йөренә торган халыкны тамаша итәргә тотындым. Җегетләр әтәшләр шикелле, кызлары кызыл билле прәнникләр шикелле. Бу җегетләр муеннарына ак камытлар киеп, аның өстеннән аллы-гөлле чүпрәкләр бәйләгәннәр. Җуялмасын, тамга булып торсын өчен кайсы бер әтәчләрнең дә тәпиләренә шундый чүпрәк тегеп куялар бит. Кызларының кайсылары аякларына французский булкилар шикелле нәрсәләр кигәннәр. Сөйләшә торган телләрен тыңлап торганнан соң, мин булар арасында халис төрек татар милләтенә мәнсуб һич бер кеше юк икән дигән фикергә килдем. Берсе әйтә, мин господа иртәгә братымны встречать итәм ди. Бу җегетнең я анасы барҗа, я атасы урыс булырга кирәк. Татар ата-анадан туган кеше мондый гаҗәп тел белән сөйләшә белмәсе. Икенче берсе әйтә, мин өстәл артына утырганда духи исе ишеттем ди. Монысының милләте турысында инде тәхмин итәргә дә бик читен. Без татарлар бит өстәлнең артына түгел, янында утырабыз. Аннан соң исләрне ишетмибез, тоябыз. Бу җегет шундый бер милләткә мәнсуб булырга кирәк ки,
Ул милләт исләрне колагы белән иснәп, өстәлнең дә әлбәттә артына кирип утыра торган булырга кирәк. Моның өчен билгеле инде өстәлләрне артлы ясап, шул артлары белән аларны диварга таба түгел, бәлки кешеләр утыра торган якка вә аллары белән диварга каратып куярга тиеш була. Менә кире беткән милләт. Бу кире беткән халык колакларын иснәр өчен истигъмал иткәч, burunların siler ve aşar için, күзләрен тыңлар için, авызларын карар için истигъмал итә торганнардыр инде. Өстәлнең дә алдына яисә янына утырмыйча, әлбәттә артына утыра торган булгач, билгеле инде урындыкларында утыра торган җирләре белән бастырып, үзләре 4 аяк өстенә менеп утыра торганнардыр. Фараз итегез. Шушы кире беткән милләтнең бер кире беткән улы белән бер кире беткән кызы bir артлы өстәлнең артына кергәннәр дә урындыкларын аяклары белән күккә каратып куеп, үзләре шул аяклар өстенә менеп утырганнар. Дер-дер селкенешеп бер-берсенә каршы утыралар. Җегет борны белән сили, кыз аны колакларын яулык белән каплап, күзләре белән тыңлый. Her ikisi bir-birsine ağızları bilen karışalar. Şul arada aş kile. Her ikisi burunlarına aş tutura başlaylar. Jigit kızga ayakları bilen bir şeşek takdim ite. Kız onu kulağına koyup isni başlay. Ol arada kız jigitke burnu bilen bir söz aytmakçı bula. Jigit de ol sırrını tınlar için күзләрен zor ite başıp, tutaşның burun tişikleri yanına gitire. Her ikisi şəşləri bilən külərgə tutunalar. Tutaşның şəş tılımları uzun bulğanğa görə, anın külü tavışı şəhərinin ikinci başına xətli işdilə. Əmmə jəgətinin şəş qısqa, şuna görə, ul bişaranın külü tavışı tutaşның күзінə də kışkəgінə işdilə. Benim bu mülahazələrimni kütülməgən bir iş buyurdu. Nindidir bir jəgət, hiç birəvgə жәбірін тиермеші тик кенә килә торган матур гына bir кызның өстенә тотты да шүп сипте. Шүп дигәндә дә гади генә шүп түгел, кызыллы зәңгәрле кагаз шүбе. Бу эштән табигый мин куркынып калдым. Төшә инде әдәпсез малайның яңагына дип уйладым. Ләкин ул матур кыз шул кадәр тәхәммилле, сабырлы ва яхшы холыклы кыз булып чыкты ки, теге җегетнең яңагына сугасы урында Ağzın jırdı başın silikti de üz yoluna gidip de bardı. Ol arada bulmadı, başka jigitlərdə indi bu işten örnek aldılar. Alarda hiç birəvgə usallıkların tiyirmişi yaxşığına, tikkine yeri turgan kızlarının başlarına, yüzlerine qağaç şubu siberge tutundular. Min oturgan ornumda sınıp kaldım. Skandal kubaralar indi yüzleri qara bulgırları. Kişənin bütün kızığın jibereler bədbəxtlər. Tege İtalya ministri Konfetti efendi bilse, bilgiliyinde soğuştan atказаться iter. Lakin benim gayet tağaccibime karşı yüzlerine, күзләренә şüp sibilgen kızlar skandal çıkarmadılar. Alayda bir nişesi özleri de kaydandır şunday şüp tabıp, tığı gacab gadetli jigitlerinin yüzlerine atıp berdiler. Bu işini körgəşinde min meseleni anlap aldım. Afrikadagı nindidir bir kabilede bir-birsine selam verişu ve ihtiram garaz etişu urununa, evvel körüşkende bitlerine tıkırışu gadetleri var ikenin benim okuğanım var idi. Aha, min aytam. Afrika halkının bitine tıkırışuları urununa bu halık bir-birsinin bitlerine şup ırgıtışalar ikendim. Zaten bitke tıkırışuga qaraganda bitke şup sibişu bir neçə cəhətdən muvafiqraq da şul. Birinci, əgər mundağı 200'den artıq kişinin bitlərine tükürüb çıxsan, tamağın kibib şatna bitərgə kirək. İkinci, əgər öz bitinə şul 200'den artıq kişi tükürüb çıxsalar, munusundan da xuda saqlasın indi. Mədəni xalıq şul, həm ansatrak, həm pəkizərək yol bilən özünün sələm və ixtiramın anlata. Yüzünə şüp sibə. Şuşu vaxtda kükrəginə zəngər şüprək taqqan bir jigit zal ortasına шығып, ətəş sımaq basıb, vals deyib qışqırıb jiberdi. Bu tavuşqa muzika oynay başladı. Bunu işitkəş benim işkə жылы kirdi. Konfetti əfəndi çığa bularga kirək. Lakin min yanlışdım. Konfetti efendi şığası orunğa
Залда шундый бер тәртипсезлек, шундый безобразие купты ки, мин аптыравымнан катып калдым. Җегетләр кызларны билләреннән ләктереп алдылар да, шундый бер кансызлык белән зырылдатып, әйләндереп йөртә башладылар, я Алла, чыдап кына тор. Үзләре тыраклыйлар, үзләре зыр-зыр әйләнәләр. Теге кызлар да бичаралар, һәм зырылдап әйләнеп йөрергә, һәм тыракларга мәҗбүрләр. Бер вакыт мин бу эштән гайрәткә килеп, топта, бу эш түгел. Үз күз алдыңда хатын-кызны булай җәберләтеп туру җегетлек түгел дип уйлап, кызларны яклап җегетләр белән сугышырга уйлаган идем дә, җөрьәт итә алмадым. Мин бер үзем. Ул кансыз җегетләр 100дән артык. Бәхетсезлеккә каршы тагы янымда револьвер-фәләнем дә юк. Яңадан бераз уйлап торганнан соң, мин янымдагы теге гарәпчә белми торган надан студентны үземә ярдәмгә чакырмакчы булдым. Карагыз әле, әфәндем. Бу безобразияны тыныч кына карап утыру сезгә дә, безгә дә гына. Бу кансыз җегетләр хатын-кыз җәберләүдән үзләре генә туктарлык булмасалар, biz икәү барып бу мәҗбүрә ва мәзлүмәләрне ул кансызлар кулыннан коткарырга тырышырга кирәк. Ни күрсәк күрик, кыйналсак кыйналыйк, үтерелсәк үтерелик, ләкин бу мәзлүмәләрне коткарыйк дидем. Студент миңа гаҗәпсенеп карап тора. Бу кадәр мие чирегән кеше булыр икән. Мин аңар аңлатырга тотындым. Сез үзегез ягърупылы кеше. Хатын-кызны шушы кадәр җәбер иткәнне күрә торып, араламый калу. Студент бераз вакыт миңа туп-туры карап торды да, алар бийләр бит дип урыныннан торып та китте. Бу сүздән мин аз гына кычкырып көлеп җибәрмәдем. Бийләр имеш. Тәнисе кичәсен алар салаҗыйны яки сабантуй дип белгәннәрме ни соң? Бийләр имеш. Шушы булдымы инде бию? Әйтерсең, мин бигәнне күргәнем юк. Бу ялганга ышанырга. Безне Муса Шәрик мәрхүм үз сүзенә караганда Мишәрстанның мәшһүр Терешка елгасы буенда иң шәп биюче иде. Ләкин һичбер вакытта ул биим дигән булып былай кыланмый иде. Мәрхүм әвәл бер урында тыппыр килеп тора да бер чүгәләп ала. Тыппыр килеп тора да бер чүгәләп ала. Анан соң бер кулына шакшы гына бер кызыл яулык тотып, икенче кулындагы бармакларын шартлатып, бөтен түгәрәкне бер мәртәбә әйләнеп чыга да урынына барып утыра. Әмма һич берәүгә җәберен тигерми. Һич бер хатын-кызны өстерәп зыр-зыр әйләндермиде. Ул арада булмады, теге зәңгәр чүпрәкле әдәй җегет ниндидер бер сүз кычкырды. Бу тавышка музыка туктады. Теге кансыз җегетләр дә үзләренең хатын-кызны газаплауларын туктатырга мәҗбүр булдылар. Бичара кызлар тирләгәннәр, пешкәннәр, кызарганнар, уф диләр бичаракайларым. Күрәсе газаплары, тыраклыйсы тыраклары, зырылдап әйләнәсе башлары булганга күрә килеп ләккәннәр икән монда мискенкәйләрем. Бу хәлне күргәч, минем теге мәҗбүрә хатын-кызларга булган шәфкать ва кызгануларым тагы да артты. Ва шуның белән бергә бу безобразияны туктаткан өчен теге зәңгәр чүпрәкле җегеткә рәхмәтләр укыйсым килде. Әмма мин аңар барып рәхмәт укырга өлгермәдем. Ул тик торганда кулын шапылдата башлады һәм тагы ниндидер бер сүз кычкырды. Минем гаять ачуыма каршы тагы музыка башланды ва тагы бөтен залда бер җанжал, бер безобразие купты. Теге кансыз җегетләр бичара кызларны тагы ләктереп алып, шундый бер газапларга тотындылар ки, каләмнәр тәүсиф итүдән гаҗиз. Хәзер инде минем яннан торып киткән теге надан студент та кансыз адәм газаплаучыларга барып кушылган. Карап торам, студентым ябык кына, хәлсез генә ва бичара гына бер кызны ләктереп алганда, бер тыраклата, бер әйләндереп йөртә, бер аның тирәсендә үзе тыраклап әйләнеп чыга. Бер үзеннән читкә ыргытып бәрәдә яңадан үзенә таба тартып китерә. Бичара кызый тыраклап, моның кулыннан ышкынмакчы булып, читкәрәк китеп карый, ләкин котыла алмый студент аны тагын ләктереп ала. Аптырагач бичара туташ кулларын билләренә куеп, теге кансызның каршына килеп сикеренеп торды. Аннан файда чыкмагач аяклары белән идәнгә төрле сызыклар сызган шикелле итеп күрсәтеп карады.
Моның белән дә котыла алмагач, кансызның әйләнәсендә тыраклап таваф итеп карады, ләкин файда юк. Бишаракаемны студент тагы биленнән, колыннан ләктереп, ала да өстри, тагы зыр-зыр әйләндерә, тагы атып бәрә, тагы үзенә тартып китерә, тагы шаптырып йөртә, эт итә, әлсерәтә, хәлдән тайдыра. Бу безобразияны, бу кансыз вахшилекне тыныч кына карап утырырга минем мәҗалем калмады. Урындыгымнан тиз генә сикереп төштем, җиңнәремне сызгандым да, ни күрсәм күрәм дип, бу кансызларның уртасына атылдым. Теге студентны ва аның артыннан килә торган бер купшы офицерны икесен, ике колым белән якаларыннан ләктереп алдым да өсләренә «Стоп!» дип бөтен тавышым белән кычкырдым һәм әйтәсез сүзләремне өсләренә акырдым. Җитәр инде. Бу гынахсыз бишара кызларны бик күп җәберләдегез. Шушы минутта бишараларны ышкындырыгыз кулларыгыздан, шушы минутта алардан гафу үтенегез. Мин үз күз алдымда хатын-кыз җәберләтеп торырга риза булмам. Туташкайлар, сез тизрәк сызыгыз моннан. Бу кансызларны мин сез китеп җиткәнче җибәрми торам. Мин барда һич курыкмагыз. Минем кулга эләккән җегетләр кызарындылар, бүртенделәр. Әвәл бераз вакыт нишләргә дә белми тордылар. Теге туташларның күзләренә гаять шатлыкларыннан булса кирәк яшьләр килде. Залдагы безобразие, жанжал, кеше җәберләү бер минутта тукталды. Халык безнең тирәне чолгап алды. Ләкин җыен кансызлар арасында бер хакканият каһарманның гына әллә нишли алмаячагы мәгълүм. Теге кансыз җегетләр минем үземне якамнан ләктереп алдылар ва Аллага тапшырып залдан алып чыгып та киттеләр. Мин алар өстенә кызып карадым. Аларга үзләренең бөтен гаепләрен әйттем. Сез ияләнер ул хатын кичәсе дигән булып, монда хатын-кыз китереп, аларны җәберләр өчен тәнисе кичәсе ясыйсыз икән. Бишара хатын-кыз монда ияләнер без хатыннар дип килеп, нинди газапка дучар булалар икән. Үзегезнең бер-берегезгә чүпләр сибешеп, хатын-кыз газаплаганыгызны күрсәтер өчен игъланнарга ялганлап, Италия министры сугышачак дигән булып халык җыясыз икән. Кайда конфетти әфәндегез? Ул әле Россиядә үк юктыр. Кайда ике бан шулганышын сәер итү? Кайда ияләне шу дип дулап карадым. Ләкин файда булмады. Мине шәрык клубыннан чыгарып җибәрделәр. Ишектән чыкканда мин ул җегетләргә ахыр сүзләремне әйттем. Килер бер заман, хакыйкать майдан алып дөньяга гадаләт нуры шәшелер. Шул вакытта сез залимнәр дә мине сагынырсыз. Ләкин ул вакытта мин булмам, дидем.